Хәрәкәттә бәрәкәт проектының җәйге сезоны дәвам итә. Казан мэриясе татар бию буенча мастер-классларны кабаттан уздырырга булды. Әлеге дәресләр Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Мастер-классларда катнашучыларга бию дәресләренең аеруча җанлы музыка ярдәмендә оештырылуы ошый. Татар халык биюе күпләр өчен яңалык түгел, әмма әтитә, шымабас кебек үзенчәлекле төрләрен төгәл белүчеләр сирәк. Өстәвенә укытучы остазлар да Татарстан күләмендә танылган белгечләр. Бүгенге мастер-класс нәрсә белән үзенчәлекле беренче чиратта. Бу мастер-класс бию мастер-классы гына түгел, бию аша без үзебезнең телебезгә, безнең мәдәниятебезгә, шушы Бауман урамында йөри торган кешеләрдә игътибар уятырга телибез, мәхәббәт уятырга телибез. Чөнки телне өйрәнсеннәр өчен нәрсәдәндер башларга кирәк. Һәм бу очракта мәдәният һәм безнең милли биюләр бик яхшы инструмент дип әйтер идем.